Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр-моң сөюче дусларыбыз. Һәр барчагызга күтәренке кәефләр теләп, сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Бүгенге җылы эчтәлекле котлау хатыбыз хөрмәтле юбилярыбыз Рифа Рәис кызы Латыповага багышлана. Югары Яркей авылында якты дөньяга килеп, үсеп, бүгенге көндә дә биредә матур гомер кичерүче, җир йөзендә безнең өчен иң кадерле булган, газиз, изге җанлы кешебез, яраткан әниебез, нәнәебез, әбием Рифа Рәис кызы Латыпованы ихлас күңелдән 65 яшьлек гүзәл юбилей белән кайнар котлыйбыз. Әниебез Рәис һәм Әгинә Латыповларның 3 балалы гаиләсендә икенче бала булып якты дөньяга аваз сала. Бәләкәй чагыннан ук әнисенең һөнәренә битараф булмый яшь кыз бала. Әнисе ничек дәрескә әзерләнгәнен, эшенә һәрчак зур җаваплылык белән карап, җиренә җиткереп башкарганын күреп, аңлап үсә әниебез. Һәм аның беренче санлы мәктәпне тәмамлап, укытучы һөнәрен үзләштерү максаты белән Бөрө педагогия институтына укырга керүе бер дә очраклы түгел. 1983 елда әниебез өчен зур уңышлары, авырлыклары, сынаулары белән тулы булган хезмәт юлы башлана. Һәм ул уңышларына лаеклы ирешеп, сынауларга, киртәләргә бирешмичә үтеп, башлангыч сыйныф укучыларына бар йөрәк җылысын өләшеп, белемен, акылын, тырышлыгын биреп, эшләп, кирәк чакта алар өчен дус та, икенче әниләре дә, киңәшчеләре дә булып, белем, тәрбия биреп, намус белән хезмәт юлларын үтте. Эшләү дәврендә әниебезнең хезмәте һәрчак уңай бәя алды. Бик күп санлы почет грамоталары, диплом, бүләкләре моның ачык дәлиле. Туган нигезе әниебез өчен бик кадерле булды. Кадерле әнкәсен үзенең игътибарыннан, назлы сүзеннән, ярдәменнән ул бер качанда ташламады. Аны кадерләп, тиешенчә тәрбияләп, кадер-хөрмәт күрсәтеп, соңгы юлга озатты. Хәзер инде туган нигез урынында әниебез үз көче белән булдырган яңа йорт балкып тора. Шундый һәр якта үрнәк алардай, сокланырлык көчле рухка ия әниебез белән без горурланып яшибез. Безне ике баласын, Ирина белән Ирекне күз карасыдай яклап, саклап, кирәк чакта таләпчән дә була белеп, кирәк вакытында назлы сүзләрен дә жәлләмичә, тиешле тәрбия биреп үстерде. Хәзер инде үзебез гаиләле булып балалар үстерәбез. Ирина тормыш иптәше Яршат белән югары Яркейдә яши. Балалары Шамил белән Юлияны үстерәләр. Ирина да укытучы һөнәрен сайлап, балалар сәнгать мәктәбендә эшли. Ирек әлеге вакытта Екатеринбург шәһәрендә тормыш иптәше Лена белән бик матур яшиләр. Кызлары Аринаны тәрбиялиләр. Кадерле әниебез, сиңа күркәм юбилей көнендә генә түгел, һәр көнне имәннәрдәй нык сәламәтлек телибез. Тазалыгың нык булып, безнең белән бәхетле көннәрдә, шатлы куанычлар белән озын-озак гомер итәргә язсын. Барыр юллары уң, теләкләрең изге, ниятләрең якты булып, барысы да тормышка ашсын. Әни, бәгырем, син җир йөзендәге иң зур бәхеткә лаексың. Рәхмәт сиңа, кадерлебез, барысы өчен дә мең рәхмәт. Аппак кыш аенда тугангамы, саф, ярдәмчел, изге күңелең. Изгелекләр эшләп ям табасың, гел рәхәттә үтсен гомерең. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын сиңа гомергә.
Күңелләрне жылытучы ушак, нур сибүче, кояш син безгә. Сине яратып һәм хөрмәт итеп, ихлас теләкләр белән балаларың Ирина, Ирек, кияүең Ершат, киленең Лена, оныкларың Шамил, Юлия һәм Арина. Хөрмәтле Рифа Рәис кызы, 65 яшьлек юбилейгызны сез имин көннәрдә газиз балаларыгызны кадер хөрмәтендә каршы аласыз. Шушы бәхетегез озын гомерле булып, сезгә яшәү көче тагын да дәрт өстәсен. Иң матур җырларның берсе бүген тик сезнең өчен яңгырый. Uranlardan uzak, көңіл sızar, izlep yürüyüm parlı izlerini, baş ucunda zəngər bulut haman, hatırlatar senin gözlerini, sinsiyeler durgan mayınlarga, jiller bulup gelip sarıldım. İşit benim, işit tavışımını, min bittiğine şunday sağındım. Köngülümde seni süret yaşayım, sen yartısı haman canımın. Yıllar kişilerini ömrü işit, min bittiğine şunday sağındım. Sen siyenlep durgan kayınlarga, jiller bulup gelip sarıldım. İşit eli, işit tavışımını, min bittiğine şunday sağındım. Qaytar minim sinli in baxtli rahat şağını, yüreğimde quyosh bulup qabın, min bittiğine şunday sağındım. Sen siyenlep durgan qayınlarga, jiller bulup gelip sarıldım. İşit eli, işit tavışımını, min bittiğine şunday sağındım. Sen siyenlep durgan qayınlarga, jiller bulup gelip sarıldım. İşit eli, işit tavışımını, min bittiğine şunday sağındım. İşit eli, işit tavışımını, min bittiğine şunday sağındım. Min bittiğine şunday sağındım.